Яшелләндерүчеләр отряды Зәйнең элекке пляж урынын тәртипкә китерә, яр буен чүп-чардан чистарта. Малай һәм кызлар ай дәвамында Зәйнең җәмәгать урыннарын, парклар, яр буйларын тәртиптә тотып, чисталык булдыру өстендә хезмәт куячаклар. Сегодня у них стоит задача очистки прибрежной территории, очистки дороги, которая ведет к пляжу, и очистки самого пляжа от мусора и стекла. Яшелләндерүчеләр отряды исә 20 кешедән тора. Алар дүшәмбедән җомгага кадәр көн саен 2-3 сәгать эшлиләр. Аларга хезмәт хакы да каралган. Здесь проводишь время в хорошей компании, веселой, еще и поработать, еще и деньги заработать можно. Зәй районында 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге балик булмаганнарны эшкә урнаштыру башланды. Агымдагы елда яшьләр үзәге муниципаль бюджет учреждениесе җәйге чорда 100дән артык яшүсмерне эшкә кабул итәчәк. Ежегодно трудоустройством подростков в возрасте от 14 до 18 лет занимается Управление по делам молодежи. И в этом году у нас будет организована работа по двум направлениям. Это педагогический отряд «Легенда-17», это проект «Лагерь моего двора». И также у нас будет отряд благоустройства «Озеленители», который будет заниматься уборкой общественных территорий. Яшьләр эшләре идарәсе аша җәйге чорга эшкә урнашкан яшүсмерләр үзләре исә биредә беренче хезмәт чирканчыга алалар. Элекке пляж урыны булуына карамастан биредә халык килә, су коена рәхәтләнеп ял итә. Кеше булгач, урыннар чиста булырга тиеш әлбәттә.